Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, иңелек бүгенге тапшырының төп темалары хакында. Газельләрне көтеп арыгач җәяү йөрергә мәҗбүр. 205-206 маршрутлар кая югалган, хәбәрчебез ачыклады. Мәктәпләр яңа уку елына әзер, чиратта балалар бакчалары. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеларында кабул итү комиссиялары эшли башлады. Балалар чыгышларын карадылар, тормыш турында сөйләштеләр, ишек алдындагы чәчәкләргә сокландылар. 56-нчы комплекста ишек алды бәйрәме узды. Иң өлкән катнашучыга 90 яшь. Карнавал фестивале белән шәһәрнең туган көнен билгеләп үттеләр. Чаллы ТВ телеканалының кайнар элемтә телефонына борчылган пассажирлар шалтырата. ГЭС һәм ЗЯП бистәсендә яшәүчеләр 205-206 маршрут буенча йөрүче транспорт юкка чыкты ди. 205 санлы Газель һәм Фордлар Тынычлык проспектын һәм ГЭС бистәсендәге Полевая урамын тоташтыра иде. 206 маршрут Яңа шәһәр, ЗЯП һәм ГЭС бистәләре буенча хәрәкәт итә. Бу маршрутлар кая югалган, хәбәрчебез ачыклады. Здесь иногда не дожидаешься, а идешь туда, на трамвай. И очень неудобно. Плохо. Очень плохо, что отменили. Для всех плохо. Вот. Но самый 205-й неплохо ходил. И 42-й неплохо ходил. А вот 209-го вообще не дождешься. ГЭС бистәсендә яшәүчеләр 205 маршрутның бөтенләй йөрмәячәген белмәяләр. Кайберәүләр тукталышта көтеп арыгач студенческий энергетик мәдәният сарае яки мәдәният паркы тукталышына китеп бара. Дойдем до любого места, но Без кая да бара алабыз, әмма автобуслар була торып, нигә җыеп йөрергә? Халык иренә хәзер. Мира ехать мы ждем. Тынычлык проспектына барыр өчен көтәбез, транспорт юк, бик җайлы иде. 205 маршрутның юкка чыгуның сәбәбе аның шәһәр маршрут челтәрләрендә бөтенләй булмавында. Хәзер 220 федераль закон гамәлгә керде. Шул сәбәпле легаль булмаган маршрут хуҗаларын штрафка тарта башладылар. 205 маршрут хуҗасына карата да комиссия 300 мең сумлык штраф салган. Легаль булмаган эшмәкәрләр барлык судларны да оттырган. Штрафные санкции 100% 220 закон. 220 закон узган айда 15 июльдә гамәлгә керде. Закон күптән бар иде, әмма штрафлар куллану узган айда гына башланды. Эшмәкәр фортларны маршруттан алган, шулай да тукталышта озак басып торсаң 205 номерлы маршрутны очратып була. Мисал өчен әлеге шофер бер тапкыр 5000 сум күләмендә штраф түләгән инде. Люди уже видят, долго стоят на остановках. Халык тукталышта озак тора, студенческий тукталышына кадәр башка маршрутларда баралар да аска таба җыяу төшәләр. Пассажирлар кая югалдыгыз дип сорый. Штрафлардан куркабыз да кая барасың. 206 маршрутның хуҗасы да шул ук эшмәкәр. Хәзер Яңа шәһәр, ЗЯП һәм ГЭСны зур сыйдырышлы автобуслар тоташтыра. 5-6 минут саен йөрибез маршрутлар 206 Газель белән бер үк ди автобус йөртүчесе. Туры килмичә мин анда үзем эшләдем. Бер битендә бар, бер. Просто алар энергетикка бармыйлар. Итегендә без Татарстанга менеп китәбез, алар церковьга китәләр. Шулай да айырма бар. 206 Газель Яңа шәһәрдән ЗЯП бистәсенә керә иде. 26 маршрут Яңа шәһәрдән ГЭСка китә, шуннан соң гына Мәләкәс Аръягаша ЗЯПка керә. Шәһәрдәшләр канәгать түгел, әмма эшмәкәрләр дә закон бозарга теләми, чөнки законны бозган шәхси эшмәкәрләр 200 мең сумнан 300 мең сумга кадәр штраф түләргә тиеш булачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Полицейскалар бер төн эчендә 18 сәүдә йортында закон бозу очрагына тап булды. Берәүләр кичке 10-нан соң сыра, аракы саткан, электротехниклар җир асты аша чыгу юлында исә 200 шешәдән артык фанфурик сатудан алынган. Рейд барышында полиция хезмәткәрләре 500 литрдан артык сыра, 45 литр аракы, 25 литр составы шикле булган спиртлы эчемлекне кулланудан ала. Рейдта бәлих булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре дә катнашкан. Были выявлены 2 факта продажи алкоголя несовершеннолетним. Балик булмаганнарга алкоголь сатуның 2 очрагы теркәлде. Беренчесендә сыраны 7нче сыйныфта укучыга сатканнар һәм тагын бер факт буенча җинаять эше кузгатабыз, чөнки сатучы инде 2нче тапкыр закон бозган. Чаллыда балалар бакчаларын яңа уку елына кабул итә башладылар. Махсус комиссия учреждениеләрдә методика уку әсбаплары җиһазлардан алып туклануга кадәр тикшерә. Иң беренчеләрдән булып ЗЯП бистәсендәге Торнакай балалар бакчасына МЧС хезмәткәрләре килде. Алар бакчадагы янгынга каршы куркынычсызлык таләпләре үтәлешен тикшерде.
Янгын күзәтчелеге хезмәткәрләре әйтүенчә, Торнакай балалар бакчасы яхшы исәптә тора. Автоматлаштырылган янгын сигнализациясе төзек, запас чыгу ишекләре тәртиптә. Тик бакча хезмәткәрләре генә бераз югалып калды. Янгын чыга калса, кайда шылтыратырга дигән гади сорауга төгәл җавап бирә алмадылар. Югыйсә, экстрен хезмәтләрнең номерлары күрсәтелгән мәгълүмат кагазе керү ишегенә үк элеп куелган. Нет, а куда позвонить тогда? В первую очередь поставить известность. Это тоже милицию, Как МЧС. Ну как, ну что вы с ногдами? Я не знаю тогда. Куда позвонить при пожаре? Ну что уж вы? Да. После чего звоните руководителю, правильно? Стеснили там, дали как там, потерялись люди, они не могли это объяснить уж. Но тем не менее, как бы данный персонал в данном специфическом заведении должен, значит, наизусть знать все свои действия, номера телефонов, то есть, чтобы даже их во сне разбудили, чтобы они это, значит, четко все сказали. Әмінә медицина кабинетында шәфкать туташы бераз каушаса да сорауларга дөрес җавап бирде. В обязанность медсестры входит... Шәфкать туташының вазифаларына 01-112 номерларына шылтыратып коткаручыларны чакырту керә. Һәм мин беркетелгән төркемнәргә кереп, балаларны киендереп, урамга алып чыгарга тиешмен. Профилактика максатыннан Торнакайда елына берничә мәртәбә өйрәнүләр үткәрелә. Һәрбер төркемдә марля бәйләүчеләр бар. Подъездные пути у нас. Бакчага транспорт керү юллары безне һәр вакыт ачык. Капкалар өчен махсус кешебез җавап бирә. Бакча мәйданында видео күзәтү бар. Тиздән тагын 9 камера урнаштырылачак. Әлеге балалар бакчасы янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәү буенча сынауны үтте. Көн дәвамында биредә башка белгечләр дә эшләде. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрен кабул итү 18 августта тәмамланачак. Фәрида Сабирҗанова, Елена Камалова, Валентин Красильников. Яңалыклар. Җитәкчеләр халык белән очраша. Очрашулар шәһәрнең төрле почмакларында үтә. Алар барышында шәһәрдәшләр борчыган сорауларын җитәкчеләргә җиткерә ала. Мисал өчен, бүген шәһәр мэры ГЭС бистәсенең Тинчурин бульварында халык белән аралашты. Кичә исә монда очрашу 56-нчы комплекста үтте. Биргә 56-22 һәм 56-23 йортында яшәүчеләр җыелды. Алар өчен җирле үзидарә советы концерт оештырды. Монда очрашуларны ишек алды бәйрәмнәре дип йөртәләр. Балалар өчен төрле бәйгеләр, татлы күчтәнәчләр, мастер-класслар әзерләнгән иде. Бәйрәмдә йорт ишек алдын матурлауга зур өлеш керткән яшәүчеләрне дә бүләкләделәр. Аларның берсе Валерьян Касакин. Ул үз куллары белән ясаган чәчәкләр төтәленә сокланырга башка шәһәрләрдән дә киләләр. Земля это... Җир ул тукталышлардан тора. Менә 56-нчы комплекс ул безнең тукталыш. Без монда яшибез, балаларны, оныкларны үстерәбез. Минем уйлавымча, һәрбер кеше үз торган җире турында уйларга тиеш. Я вижу, что жильцы становятся все активнее и активнее. Шәһәрдәшләр көннән-көн активлаша бара. Бу мине бик сөендерә. Безнең җирле үзидарә советының максаты яшәүчеләрне берләштереп, торган комплексыбызны тагын да ямьлерәк итү. Шонаны җәйдән әзерләде халык мәкале. Белгечләр кышкы кием турында да бүгеннән үк кайгырта башларга киңәш итә. Бигрәк тә бу тунарга кагылам. Бәяләре тешләми, кышкы киемне сатып алганда нәрсәгә игътибар итәргә? Бу хакта алдагы сюжетта. Озын һәм кыска заманча туннар чәшке һәм мутоннан баш киемнәрнең төрләрен санап бетергесез. Күңелең нинди интели, шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, бөтен үлчәмнәр дә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачылды. На нашей выставке Безнең күргәзмәдә Пятигорскидагы 5 фабриканың туннары урын алды. Аларны теккәндә бары тик яхшы материаллар гына кулланыла. Без сыйфатлы туннар һәм аларга кулай бәяләр гарантиялибез. Туннар сыйфаты өчен борчыласы юк. Пятигорский инде күптәннән Россиядагы иң алдынгы мех фабрикаларыннан исәпләнә. я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. Мин берничә ел элек биредә тун алган идем. Хәзер яңа төрләрен киеп карарга килдем. Инде баш кием алдым. Биредә барлык эштәгеләр өчен киемнәр бар. Шуңа күрә теләгән һәркем килә ала. Здесь очень большой выбор шуб. Монда бик әйбәт туннар, бик матур сыйфатлы, бик әйбәт дусларны да чакырачакмын. Әле һаман да күңелегезгә охшаган тун таба алмыйсызмы? Туннар базарына рәхим итегез. Ярминкә КамАЗ мәдәният йортында 9-ннан 14 августка кадәр, иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр эшли. Бүген Кама балалар медицина үзәгендә ачык ишекләр көне узды. Барлык медицина учреждениеләре арасыннан бу үзәк Камасы күләм мәгълүмат чаралары өчен иң ачыгы. Журналистлар өчен биредә эш нәтиҗәләре буенча матбугат конференциялары оештыралар, төрле бәйрәмнәр уздыралар. Бүгенге бәйрәмдә тагын бер тапкыр журналистларга атап рәхмәт сүзләре яңгырады. Аларның иң яхшылары төрле номинацияларда дипломнар алды. Безнең хезмәттәшләребез Лейсан Ханова һәм Лейсан Габдрашитова профилактика һәм авыруларны дәвалау номинациясендә дипломнарга булдылар.
Когда оценивают твою работу, это всегда приятно. Синең эшеңне югары бәяләгәндә бик рәхәт. Бу диплом минем өчен алга таба кызыклы репортажлар, яңа материаллар эшләргә этәргеч булып тора. Һәм иң мөһиме, алар тамашачылар өчен файдалы булсын. Шәһәрнең туган көнен карнавал белән билгеләп үттеләр. Җиңү паркында оештырылган кичәдә төрле әкият, фильм геройлары булып киенгән кешеләрне очратырга мөмкин иде. Алар барысы да карнавал гаҗәеп дөнья фестивале катнашучылары. Иң кечкенәсенә нибары 2 яшь, иң өлкәненә 90. Біз инде испанецлар болып киіндік, украинецлар, япон киімдерінде, Индия киімдерінде киініп қарадық. Бүгін яңадан кино елы болуыны исәпкә алып, «Свадьба в Малиновке» деген киноны искә төшереп, біз яңадан Украина киімдерінде киініп, шәһәрдәшләребезне котларга ниятлибез. Быел карнавал фестивалендә 86 кеше катнашты. Елдан-ел аларның саны арта ди оештыручылар. Җиңү паркында без талантлар эзлибез бәйгесе дә үтте. Шәһәрдәшләр өчен концерт программасы әзерләнде. Тамашаның иң мавыктыргыч һәм матур мизгеле карнавал костюмнары кигән катнашучылар флешмоб күрсәтте. Бу адна бәйрәмнәргә бай булды. Иртәгә шәһәрдәшләр төзүчеләр көнен бәйрәм итәчәк. Зур концерт яр буе паркы мәйданында узачак. Шәһәрнең иҗади коллективлары һәм популяр башкаручы Фирдус Тимаев чыгыш ясаячак. Мәскәү кунаклары премьер-министр төркеме килүе дә көтелә. Оештыручылар сүзләренә караганда, премьер-министр төркеме шәһәрдәшләргә бүләк әзерләгән. Алар татар телендә җыр башкарачак. Бүгенге нашлар, мин сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз.